Әлфиягә кем кәрәк икән? Үзеннән һора, әле генә һөйләшеп тора идең бит. Юк, менә анда һин кәрәк дигән минем икән әллә тим. Ярсы катын кызлар һинең менән дуэтта йырларга тырышкас та, барыһына да һин кәрәк түгелһеңдер инде. Эләкмәем генә тим. Белгән килһә, Әлфия ул төшендә бер егетте күргәндә шуга арнап йырлай. Быел мин ел йыры номинациясында лицей Газетдинова һүзләренә Мөдәррис Газетдинов иҗат иткән йыр «Һин кәрәк» йырымды тәкъдим итәм. Сәхнәлә Әлфия Әхмәтьянова, һин кәрәк. Мөхәббәтендә югалтып калды ул һагыштарга, нигә безгә язды шулай яшьлектә яңлышырга. Һин тиеп тибә йөрәк, һине меңдәр араһыннан кабат йөренә мәдләп. Һин тиеп тибә йөрәк, һине меңдәр араһыннан кабат йөренә мәдләп. Sıkmanın gelip karşıma, yaşlığım hinhed üttü. Adaşkan minin mühabbet honguna gelip yetti. Hin teyip tebe yürek, bәхетле bulurga mine bora hin gine kerek. Hin teyip tebe yürek, bәхетле bulurga mine bora hin gine kerek. Язмыш безде осраштырды, калманык ма хуңгарак. Хуң булһала яшәп калайык дөньяла без тик кунак. Һин тиеп тибә йөрәк, алган гомердә яшәргә бары һин генә кәрәк. Һин тиеп тибә йөрәк, бәхетле булырга миңа бары һин генә кәрәк. Һин тиеп тибә йөрәк, алган гомердә яшәргә бары һин генә кәрәк. Һин тиеп тибә йөрәк, бәхетле булырга миңа бары һин генә кәрәк. Алган гомердә яшәргә миңа һин генә кәрәк, миңа һин генә кәрәк. Әлфия Әхмәтьянова һәм аның егетләре Лютия һәм Мөдәррис Газетдиновтар иҗат иткән «Һин кәрәк» йырын башкарган өчен Әлфия сәскә гөлләмәһе һәм ел йыры символына бүләкләнә. Афарин, Әлфия. Сәскәләрдә инде безнең даими багучыбыз Диантус Плюс компанияһы бүләк итә.